Махсус өс киеме, сумка, мотлак танытма һәм битлек Гөлнәр Фәхретдиновага исәп алусы эше яхшы таныш. Сөнки был мөһим сарала ул икенче тапкыр катнаша. Һава торышының ниндәй генә булуына карамастан, үз бурысына бик етди карай. Исәп алусыга 2 авыл беркетелгән. Көненә 10-12 йортка инеп, кешене теркәй, якын арала үзенә тәгаенләнгән йорттарны тулыһынча урап сыгуына исәп тота ул. Мен Ишембай районының 4-нче переписный участогында эшләйем. Бұл перепистә без 6 кеше катнашабыз. 5 кеше йөрибез өй буйлап, 6 бире утыра стационарда участокта. Минем карамагымда 2 авыл, Улман Бишкабак һәм Яр Бишкабак. Авыл халкы әүдәм катнаша. Өйдә булмаган осракта алар стационарга киләләр, я булмаһа без телефон номерларын калдырабыз, шундан шылтыраталар, үзләренең касан өйдә булуларын, вакытларын әйтәләр, без шул вакытта аларга киләбез инде. Гөлнәр Сәях кызы әйтүенсә, бында юмарт, намыслы һәм яваплы халык яшәй. Әлегә сарала катнашудан баш тарткан кешеләр юк ди ул. Дөйем алганда исәп алуда халык зур ризалык менән катнаша. Урман Бишкабак авылында яшәйм. 2002 елдан бері, хәзер 40 елдан аша булды инде. 3 бала үстердек. Переписи кирәк дип уйлайм. Менә безнең күпме авылыбызда, Башкортстанда төрле милләтләр, күпме халык яшәгәнен белер өчен бөтәһеләр ошо переписта катнашсыннар дип уйлайм. Ул безнең өчен бик нык кирәк дип үземчә уйлайм инде. Һәм бөтәһендә актив катнашырга сакырам. Халык исәбен алу тамамлану өстендә мөһим сарала катнашу һәммәбезнең гражданлык бурысы. Алина Садретдинова, Захир Хәсәнов, Ишембай хәбәрләре.